елмешеде екен инде без бу бакчаны. Былай да бик матур бит. Торсын шулай гына. Ну, менә бу агач янына чәчәк утырсам, бигрәк тә матур булыр. Белмим инде Наил, минем менә монда иң беренче чиратта матур ташлар җәйдерәсем. Инде менә бу өлешкә чәчәкләр утыртасым. Аның янына кичкенә генә бассейн ясап торасым килә. О, Шулпан, бүгін бит бездә кунактар Нурлат районы Кульбай Мараса авылыннан Булат Галиев. Ул сиңа ярдәм итә алар. Исәнмесез, Булат абый? Исәнмесез, балалар? Исәнмесез. Булат абый, әлеге бакчаны ничек матурлап була, ничек уйлыйсыз? Аның өчен сезгә ландшафтный дизайнер кирәгер, ягъни мин. Ландшафт дизайнеры кем соң? Ландшафтный дизайнер ул эчтәлегенә бирелеп китсәк, ул безнең төзелеш, проект сызымнары һәм тарихны белә торган кеше. Алар белән бергә ул агач эшендә, чәчәкләр эшендә белергә тиеш. Алар сезгә сорауларыгыз булса, каян ничек утыртырга, каян инде агач утыртырга булыша торган кешеләр. Менә ландшафт белән шөгыльләнгән кеше нәрсә эшләп белергә тиеш? Ландшафт белән шөгыльләнгән кеше ул баштан кешеләр белән сөйләшергә тиеш, кешенең içindәге нәрсә теләгәнен белергә тиеш, һәм дә шунардан чыгып, ул үзенең клиентның идеясын дөньяга ашырга тиеш. Булат абый, менә ландшафтный дизайнер булыр өчен бер кайда укырга кирәкме? Яисә инде ул таланттан гына торамы? Ландшафтный дизайнер булыр өчен ул әлбәттә таланттан да тора, укырга да кирәк. Безнең Казанда хәзергечә КГСУ дигән Казанский строительный архитектурно-строительный университет дигән уку йорты бар. Сез үзегез дә аны бетердегезме? Әйе, аны да укып бетереп чыктым. Булат абый, сезгә һәр көн бик күп кешеләр мөрәҗәгать итә. Клиент һәр вакытта хаклы дигән сүзгә сез ничек карыйсыз? Клиентларның төрлесе була, хаклысы да, хаксызы да. Аларга инде без алдан үзебезнең аларның идеяларын тыңлап, үзебезнең предложенияларны тәкъдим итеп, без клиент белән гел уртак фикергә килергә тырышабыз. Әлеге форсаттан файдаланып, бәлки сез дә минем бакчадан матурлык дөньясы ясарсыз. Ничек белесез? Әлбәттә. Алайса мин үземнең эскизымны ясасам ярыймы? Ярый. Так, мәсәлән, менә монда йорт булса, менә монда кичкенә генә мунча булса, монда мәсәлән мунчага алып бара торган юл булсын. Менә әлеге территорияда мин бит кичкенә бассейн теләгән идем. Менә монда бассейн ди. Менә монда мәсәлән бакча. Монда чәчәкләр булсын инде бу. Ничек уйлыйсыз, әлеге дизайн дөресме, яисә юкмы? Әзрәк төзәтерлек урыннары бар. Мөмкин булса, мин сиңа аны яңадан ясап күрсәтәм. Синең өең монда булса, монда синең мунчаң булыр. Без анарга матур гына иттереп юл ясыйбыз. Шулай булсын, ул тиз генә инде. Аны инде матур гына ташлардан, ул безнеңчә природа ташларыннан була инде ул. Матур иттереп ясап чыгабыз. Бассейнның синең мунчагына яхшырак булыр куйсак, мунчага кергәннән соң бассейнга чумуы үзе бер рәхәт. И янына безнең зуррак чәчәкләр, зуррак агачлар утыртырбыз. Идән чыккач, ышыкта утырырга зур агачлар бик тә булыша. Менә монда мәсәлән газонны куячак дөрес булыр икән. Газонны калган бөтен буш урынга җәябез газон, шул ук бассейн янына тигез иттереп газон җайсак була, бассейннан чыгып газонга ятып, кояшта ятулар. Димәк, ял итү җире бер территорияда булырга тиеш, алай җайларак булачак. Булат абый, бик зур рәхмәт киңәшләрегез өчен. Мин әлеге эскизны үзем белән алып китермен, рөхсәт булса. Исән булыгыз. Булат абый, шушы матурлыкны ясау өчен материалларны каян алырга? Казанда төзелеш кибетләре бик күп. Аларны шулай ук дизайнерлар белән киңәшләшеп, алар сезгә үзләре тәкъдим итә торган материалларны шул кибетләрдән барып алып булачак. Булат абый, киңәшләрегез өчен, якты идеяларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шаянтов үз эшен дәвам итә? Безнең белән калыгыз.